Здорово, сабаклык, шайзы. Менің есім Рамиль, КФУ аспирантурасында оқыдым. КФУ-ның КГУ ВМК-на затвердым. Академия наук, Институт прикладной семиотики сында шлим, Мали семиотика. Плюс еще проект суян компанияда шлим. Бұл ақылы йорт әйбірлер интернеті менің бір хобби боларақ бара. Нәрсе ол ақылы йорт, вообще ғұмымен, да? Вот ақылы йорт, бұл орыс тілінен һәм инглиз тілінен калька, то есть smart home, умный дом, это тура тәржімә етіп ақылы йорт келіп шығарам. Ақылы йорт дегенде нәрсе мен көз алдыңызға келесіз. Ақылы мен йорт, ақылы. Ақылы болсын үшін анда нәрсе боларға тиіс. Техника. Техника? Не телевизор бар, и ақылы ма? Автоматизированный. Ну да. Ты? Ага, тауар нәрсе боларға тиіс. Автоматизированный нәрсе деген атауы вообще олмен. Кішінің ердімінен башқа өзі Ненде ішлер? Ага, оқушу дейді анары. Міне мәселен, өзіңізді көз алдына кетеріңіз, міне сіздің үйіңіз бар дейді, сіз онда нәрсені автоматизировать етер едіңіз мәселен. Мәселен, қой бір әйбірлеріне ішкісі келмей ме? Оның башқа бірер нәрсеге, мәселен, қойсын ішлерін құшар едіңіз. Өзіңіз естірсін. Как вариант, да. Ну, не дошло еще когда. Анара? Пышырсын, жирстырсын. Хауаны жирстырсын, бәрбәрәт шләтсін. Бұтны қабысын сүндірсін. Мен мәселен кіргенде қабызан, мен шығып кеткенде сүндір мәселен. Мұншаны яқсын? Мұншаны яқсын, әйе. Қамыр болсын. Қамыр басын. Ну да, қамыр басын, то есть ошарға пышырсын, да? Әйбірлер, кибеттен әйбірлер өзің асатып алған үшін өзі текшірер сабыр әсер екенін шуды кибеттен алады, компьютер один каттаға әйбір қақтық қой. Круто же, да? Оқылы емі? Оқылы, ана кішіген әсер шырақ ол. Ну, тоже другая проблема. Вот, то есть оқылы йорт, опять же, кішінің тұрмышын жеңелейте тұрған. Бір әсбаплар, бір автоматизацияланған бір үй, йорт, бина, в общем. Мәселен, бірінші мисал. Мына қарасақ, опять же, нәрсе шып өткен. Онда түрлі розеткалары, мәселен, автоматизировать етерге. Мәселен, опять же, ұтына қобызырға можно түгі автоматым өзінен өзі кішінің барлығына қарабайым. Или, мәселен, сол телефоннан, диванда отырасың, үйренесің, мәселен, телевизорын қобызырғаны, олар телевизорда пульт. Башқа бір мәселен, шыққанда шейініп қойырға, телефонда бастың, ол шейініпні қойды да, ұрыш шығады, башқаданар ұрысындырды да, мәселен. То есть, она розеткалар. Отопление, да? То есть, мәселен, егер де яп, фатир болса, аны бар отопливается дейді. Мәселен, өзіңнің үйің болса, сен үйде болмағанда, мәселен, үйде бір кімде болмағанда, ана отоплителерге, ну, то есть, можно и не делать, да? Мәселен, сен қайтыр алдымнан, онда бір сағат алдан хабар бересің телефоннан, онда мен үйге қайтам тезден, енесі қобыз жылауына, кіргеш, үй салқын болмасын үшін мыслен, шунысы мана бір отопление, то же самое теплый пол, котлы, еще отопление, мәселен, шулу ТВ, видео, да? Еще что у нас есть? Опять розетки, мәселен, шулу. Мәселен, бұл стиральная машина, мәселен, тоже. Да? И еще что-то. Она сауна қобызы, мұншта болсын дейді. Система безопасности тоже, да? Освещение, вентиляция. Опять же, кнопкаға басып, хаваны алыштырып неге. Жалюзи. И все, опять же, я телефондағана, я өзім специализированный пульт, мәселен, менің әймі умный дом и бір пульт. Басқалайсы, мен решили его. Осин отырасың. Или либо голосовое управление. Анда отны қабылдайсың, қабылда, өтін сүндіресің, сүндірі. И так далее. Mesela en самый такой простенький әйбірлер, ең жеңіл әйбірлер, олар инде бар. Олардың уже асыла, хатта Қазанда да бар. Бірінші шеркет, шуны ясы тұрған. Ақылы, мәселен, сіздің квартираңыз бар, үйіңіз бар, шында
Шатулисida алар бүтін шул умна розеткаларына тағалар, бүтін шундай берләрне тагып ясап бирә торган организациялар бар. Хакыйкатьтә Казанда да анда Европа белән анда США әйтеп тә торган. Аларда тем более. Анда алар уже изначально шундыйлар төзегән. Ну, как раз икенче мисал. То есть монда уже уровень генерик, следующий дигәндәй, монда мәсәлән уже распознавание лиц тора, например, алгоритм. Поэтому иге мәсәлән син ишеңә хакырган фотографлар берсе килә. Битен карыда исемә телефонга киләм или үзе әйтәме тавыш белән сезгә мәсәлән бу кунакка килгән. Исәпсә. Или мәсәлән теге гел еш килә торган кешеләр битен таный мәсәлән и уже автоматом ишек наша. Илдин килгән мәсәлән и чыгарып торырга кирәк түгел сразу. Хуҗа исән кирәйде. Никтәтә. Ничек такое? Что-то еще. Это можно. Вот. Мәсәлән, biz үзенә бик аңлап тормыйм, но ярар, мәсәлән, бу мансарда инде бу урман үстергән, ярар, үстерсен. Тагын анда еш кына ишкән бардыр, теге солнечный панель дигән электричественная сторона. Электричественная панелганчы, менә шул өйнең түбәсенә шул панельләрне куйдым да, и үзе мәсәлән кирәк кадәрен алып, кирәк кадәрен башкаларга тарата алам мәсәлән, тоже как бы умный домның бер өлеше. Кирәк аның турында соңга туры әйтеп үтәм. Тек тагын нәрсә. Монда бер уенчык, эт баласына. Ну, бу тоже опять же теге акыллы игә бәйләнгән бер Mesela yarım uyanışık olsan, mesela şunda была пылесос. Уже бар да автоматизирован. Где юридно, вот все стартап. Вот, когда семей тортукалар, да тоже семей юридно. То есть опять же, шул акыллыга бәйләнгән, шул интеллектуаллар белән һәм мәсәлән кирәкле вакытта ана ши стартап мәсәлән. Или бер нәрсә тегезме ул үзе аңлап шуны күреп, нәрсәдә соралган икән, или аңа тавыш белән хәбәр биреп, ул үзе килеп мәсәлән стартап. Тоже как вариант. Так, да, там насакыз бар. Мәсәлән, холодильник белән холодильник бар монда. Анда уже андый холодильниклар бар, кемдер ясый хәтерләмим. Анда то есть анда төрле отсеклар бар, төрле продуктлар өчен ничектер. Һәм шул отсекларда анда датчиклар бар, һәм холодильник үзе сездә нинди продуктлар бар икән бүтәнсен белеп тора. Мәсәлән, бер продукт бетә, ул сезгә телефоныңыздан мәсәлән хәбәр бирә. Или мәсәлән, ишегезгә утырасыз, үйгезгә кайтырга маташасыз, телефонга кирип карыйсыз, ана холодильнигында минем нәрсә юк микән дип. Сразу список набирает и что кирип аласыз. Либо самый продвинутый вариант. Холодильник үзе тикшермәсә, ана нәрсә бар нәрсә юк икәнен һәм хәбәр итә башка бер агентка, һәм ул үзе алып, сатып алып, китерә дә и сезгә просто алып куясына. И кайбер шартларда можно автоматом өстен анда бер холодильникта бүтәнәй барсын. Просто аны банковский карточка ввелись, да, и не на палец. Это нәрсә. Шул, мәсәлән, опять же, акыллы кухня дигән, умный кухня. Монда холодильник кына түгел, мәсәлән, шул ук анда пешерә торган әйберләрендә, анда мультиварка гына теге җиңелчә генә, можно что-нибудь посложнее. Ну, то есть анда әйберләрне киренгә сап кирә, умный духовка ишәк. То есть уже автоматом тегенән алам, монда куябыз, нитә тегедә эшли и ахыр чиктә пешерәсе дә калмый. Так, что еще? Мәсәлән, шул анда бүлмә, монда то есть бүтән нине мөхитне, бүтән атмосфераны карый торган датчиклар, температураны, мәсәлән, һава датчиклары төрле, чтобы теге экосистема user friendly, так сказать, на английском. Кешегә рәхәт була торган. Үзең ничектер я настроек, я үзең аны бүтән әйтеп куясың, я автомат ничектер куя. Так. Анардан башка бүтән өйнең управлениесе бар ана. Ул электроэнергияның кулланылышы, җылымы, суның кулланылышы бүтәнсен нитеп оптимизировать итәргә маташа. Менә шул вакытта инде умный дом нинә керә. Аңа шул куштарлыклар эчендә генә умный дом була. Анда бер ике розетка белән умный дом ясадым. Абылай шуннан да бүтән өйне, бүтән гомумән карый, бүтән әйбер кирәкле берәр үзе кабыза, үзе сүндерә, үзе мәсәлән шул кирәк яракларны ала. Менә шул вакытта умный дом булганда кулы.
То есть, маңаша қаралып біз бір инеген, әйме? Әгер де менә шул үйлерден бір район ясалса, или шул үйлерден бір шәһәр ясалса, то есть, опять же, мында теге бір кешенең генә рәхәтен карамый, я бүтән җәмгыятьнең рәхәтен карый дигән, бүтән кирәк-яраклар. Мында шул смартфон, акыллы өйләр, акыллы машиналар, ишеткән бар, Tesla турында мәсәлән автопилотлар бар. Хәзер Tesla'нан түгел башка бүтәнсенә бар инде. Бүтәнсенә түгел, вазда юк. Хәтта КамАЗ ясый дигәннәр иде быел. Автоуправлениесенә. Ну, как один вариант, автопилот булган. Смарт-кар булды. Шул Smart Factory, то есть завод, акыллы завод, бүтән әйберне оптимизировать иттереп, производствоны арттырып, һәм гәрдән оптимизировать иткәч, аның бәясе төшәргә тиеш. Шулайтып, опять же, кешеләргә файда. Smart Building дигәндәй, бу гомумән бер бина зур. То есть, опять же, бүтән менә шул акыллы өйнең, бүтән мәсәлән безопасность ягына тикшереп, бүтән электроэнергиядер, судыр, нидер, жылым, бүтән потреблениеларын бер итеп. Шул, то есть, оптимизация на уровне уже города. Шунысы. Шулайтып, ахыр чиктә кешеләрнең тормышын җиңеләйтергә гомумән алганда. Вот. Смотрите, дигәндәй, Digital Management Analytics тоже кызык. То есть, бүтән булган бүтән булган данныйларны җыеп, төрле әйберләрне оптимизировать. Мәсәлән, уже хәзер үк США-ның кайсы штатын хәтерләмим. США-ның бер штатында электроэнергия ясаучылар, нидер Гестермы, Аэстермы, белмәм кемдер. Алар бер районны алып, бүтәнсенә датчик куйганнар. Анда real time аңлыйсыңмы? То есть, менә Хәзерге вакытта, настоящий. В реальном времени видно. Вот, точно. В реальном времени анда җыела торган бүтән данныйлар, и шул реальный времени эчендә җыела торган данныйларны алып, анализировать итеп, мәсәлән, производить итәме, аны бер кадәр җыеп бетереп булмый. Аккумулятор шәйберләр бар, әмма алар ярамый. Менә газ ничек эшли? Алар электроэнергияне производить итәләр дә, җибәрәләр. Күп мәсәлән кулланалар кешеләр, калган кулланмаган ул китә, аны сөйләгәндер алар, димме? Шуның белән, то есть, әгәр дә мәсәлән, анда газ булганда, газ анда барып турбиналарны әйләндерә, шул, так что проблема юк әле газ белән. Мәсәлән, шул АЭС булса, шул ТЭС булса, анда ягылык ягасың, анда ТЭС булса да, АЭС булса да, анда ядерный ягылык ягасың, барып. Шулайтып, аны в реальном времени бүтән әйберне белеп, кем күпме потреблять итә икәнен, һәм плюс еще всякие методы машинного анализа, то есть төрле бүтән булган системаның обычно вакыт буенча күпме потреблять иткән, күпме сарыф иткәнен белеп, то есть шуның белән уже завод ясап, кимендә 20-25% алар не ясаган экономия. То есть 20-25% бер, штаты булмагандыр, бер район булгандыр, ул бик зур. Әгәр дә бүтән җирне инде алсаң, шул 20-25% экономия, это бик күп инде, ләнчә миллиардларга тулган. Вот, кире менән дә кайтсак. Опять же, монда бар Smart Home, Smart Car, Smart Building, Smart Factory, энергетические мәсьәләләр әйберләр. Опять же, шул үйләр, заводлар өстенә или биналар өстенә менә шул солнечный панельләр куйсаң, тоже, мәсәлән, һәрбер үй уже ни була, электрны ясаталар, мәсәлән, үзенә кирәген ала да, әгәр дә аннан тыш кала торган мәсәлән. Әгәр дә булмаса, мәсәлән, тоже сатып ала торган, мәсәлән, шундый булырга мөмкин тагын нәрсә. Мында навигация, карты, опять же, Smart School, да? То есть, опять же, балаларның кашан килгәнен, икәнен, оптимизация всякого. Опять же, оптимизация трафика. Безнең хәзер светофорлар ничек эшлидер? Элек анда, мәсәлән, электроник. Бармы? Андый светофорлар Казанда да бар. Бармы? Нәрсә эшли? Потокны карый, кайда машина күбрәк, анда тизрәк. Ну вот, мәсәлән, тоже умный, вот, частично. Умный транспорт, transportation, да?
И, то есть, опять же, umuman alganda шул, то есть, бүтүнөй планетаны урап ала турган бир система булачак. Как раз интернет бар инде, интернет үстүнө. Хәзер как раз күчик вот, мында да кандай әйберләр интернеты. Опять же, әйберләр интернеты дигәндә нигә әйберләр интернеты? Анда, мәсәлән, Азат тагын әйткән иде, анда җиһазлар интернеты дип әйтәләр. Алай бик дөрес ул, чөнки мәсәлән, урыс телендә дә интернет вещей дигән, интернет гаджет димәгәннәр бар. Инглиш телендә интернет of things дигән. То есть, анда әйбер дигәндә гомумән бүтән әйбер, менә үз иченә алган бер мәгънә. То есть, менә дисәк, опять же, умные домнар, умные машиналар, то есть зур объектлар. Әмма бар кечкенәрәк объектлар, мәсәлән, шул часы, мәсәлән, умные акыллы сәгатьләр дип әйтсәк, шул агентларны карасак, мәсәлән, даже акыллы үй ичендәге агентлар карасак, шул, мәсәлән, акыллы холодильник тоже үзенчә бер әйбер бит. Ну, аны гаджет дип әйтсәң дә, була, но все-таки әйбер дисәң. Но, мәсәлән, була акыллы кием. Ну, пока представление акыллы түгел. Акыллы кием дигәндә, шул, мәсәлән, то есть, менә просто киемне киясез, и ул сезнең сразу бүтән пульсларыгызны карый, мәсәлән, төрле башка әйберләр, мәсәлән, карый, там, мәсәлән, температура тела и тому подобное вещь. Или, мәсәлән, хәтта шуңа бәйләп, сезнең настроениегыз белән аны төсен үзгәрә торган. Йөрисез, там, аны күрәсез, дустыгызның что-то аны кайфы начар, побаливать. Мәсәлән, да? В принципе, андай бер не бар, бер разработка Англиядә, по-моему, ну, пока, не знаю, просто proof of concept или просто прототип. Алар анда кием үк түгел, кулга ничектер бәйләп ничектер куя торган бер әйбер. И шуның белән ул тикшерә стрессның уровенен ничектер, белмим, монысын белешмәдем, мәсәлән, һәм социаль сеть ясаганнар шунардан. Мәсәлән, дусларыгыз, там друзья добавляешься, там все такое. И плюс еще мәсәлән дуслар, и оно күрсәтелә там уровень стресса. И приходит там какие-нибудь там уведомления, ну, меня будет что-то там не то, с настроением, ну, как вариант. Келешектен, мәсәлән, шундай берләр, то есть булырга мөмкин, булырга. Киемнәрдән дидек, аннары акыллы помещение дип әйтик. То есть, менә ниндидер бер килдегез, бер помещение, и монда уже бер определенный акыллы бер система бар. Монда кемнәр җыелган дисәң белеп, ниндидер бер, мәсәлән, информационный кимендә, информационный рәмдә әйтеп бирә торган. Сез сорадыгыз, опять же, мәсәлән, бу хәлбуки анда лектория, мәсәлән, сұрайсыз, анда киләсе лектория кашан булат, мәсәлән. Минутаны сезгә ничектер әйтә. Это как бы может через телефон, опять же, уже анда системалар бар, без анда бер система насап маташкан, но вот. То есть опять помещение. Помещение у гаджет түгел, но все-таки әйбер дигән сүзенә туры килә. Акыллы машиналар булды бит инде. Акыллы өйләр булды, холодильниклар, анда башка агентлар, нәрсәләр. Ну, там әллә нәрсәләр булган, анда булырга мөмкин. Анда акылга килмәгән әйбер булырга мөмкин. Һәм менә шуларның аларны интернетка тоташтырып, бер социаль-экономик процессларга йогынты ясарлык, элемтә китереп чыгару, менә шул интернет вещей дип атала. Internet of things или әйберләр интернеты дип атарга була. Безнең илдә бик еракка киткән әйбер түгел. Хәтта Америкада да әле бу яңа гына килә генә, әле яңа гына ясала торган әйбер, әле хәтта протоколлар да ясалмаган, төрле кагыйдәләр ясалмаган, төрле компаниялар үзләре ясап маташалар, нәрсә килеп чыгар, пока билгесез. Бер коллегам бар, ул шуңа шаган, түгел, шул интернет вещейга караган бер әйбер ясап маташканнар иде. Ул менә пока ихтәрәгә безнең илебездә. Но, мәсәлән, где-то бер 5 елдан соң уже бу актуаль булачак, и уже ул әйберләр разработкалар булачак. Шулай ким ул коллега нәрсә маташканнар иде. Опять же, менә шул дидек бит, мәсәлән, бер агент бар холодильник, бит холодильник
нарда информация бар, не турында. Ана нинди продуктлары бар, ниндиләре юк. Мәсәлән, күбрәк ана юклар, әйме? Карый. Һәм аңа мәсәлән кирәк нидер бер товарлар, нидер бер ниләр. Мәсәлән, бар икенче агент, мәсәлән, шул кибеттер, нидер бер пятерочкадыр, мәсәлән, калдай белә ясап куйсалар. Һәм башка агент, мәсәлән, курьер, тегендә монда йөри торган, әйме? Менә холодильник, мәсәлән, кирәк, карый мәсәлән, аңа кирәк сөт ди, мәсәлән, әйме? Ул туп-туры кешенең ниннән башка ниләрнең без посредника туп-туры менә бу курьерга яза, миңа сөтне китерә, дисәң. Син миңа сөтне китерсәң, син мәсәлән, регионда ничә сум? Сөт ничә сум тора? 30 сум булсын, яра, 40 сум булсын. 40 сум бирәм. Ну, плюс процент за то, что курьер, мәсәлән. Бу уже курьер үзендә мәсәлән задача бар. Сөт алырга, һәм карый иң якыннарын яза мәсәлән, миңа сөт кем бирә? Аны кемдә арзанрак? Һәм кемдә якынрак. И уже үзләре барып, үзләре элемтәләшеп, үзләре бүтән хисапларны үзләре эшләп, кешенең монда эше дә калмый була. Просто килә һәр көнне анда onsит. Икенче көнне алар удобно. Вот. Шундай бер ясатмашканнар иде, алар чын акча белән түгел, биткоин дип ишеткәнсездер, бәлки, может, юктыр. Нәрсә биткоиннар белән ясатмашканнар иде, пока ихтирак иттеләр дә инде. Онкыра пока проектны тазалап тордылар. Ну, а кем менә шулай бер булачак, менә шулай бер ясалачак, менә шул интернет вещей. То есть менә бүтән агентлар бер-берсе белән туп-туры элемтәләшеп, мәсәлән, шул машинагыз белән кофеваркагыз бар булачак. Понятно о чем? Ну, ладно. Что у нас дальше? Вот. Опять же, носимые устройства, сәгатьләр дидек, киемнәр дидек, или төрле башка мәсәлән телефоннар. Опять же, телефоннарга сезнең турында бик күп кызыклы информация сөйли ала. Хәзер хәтта бик күп кызыклы информация сөйли. Мин анда бер эшем шуның белән бәйле. Опять же, кайбер сезгә уңайлы булган әйберләрне шуннан чыгарырга була. Мәсәлән, шул данный сезнең турында данныйлар анда җыяда система. Бу мәсәлән һәр көнне 8-дә торып 5-ка кадәр эшендә мәсәлән. И кайбер әйберләрне ул автомат уже сезгә подстраивает үзе. Мәсәлән. Он недавно идет раз. Безопасность дигәндә. Опять нашел распознавание лиц, уже спокойно шли там алгоритмы, спокойно, то есть уже яхшышлар. Опять же, мәсәлән, сезнең йөгезгә, акыллы йөгезгә бер ни анда килде ди, урларга бер нәрсәне. Я битен төшереп алам, мәсәлән, полициягә җибәрә. Я үзе мәсәлән, хәтта хәзер дә уже бар имитация нахождения человека в доме. Ну, теге утна тамза сүндерә мәсәлән үзе анда теге кешегә туры теге кабыз сүндерәгә түгел, мәсәлән, теге опять же синең ничек үзегезне тотугыз белән, тотугызны карап мәсәлән сүндерә, кабыза, тегене эшли, моны эшли. Янәсе өйдә кеше бар, янәсе монда кергә не надо. Ну как вариант. Безопасность дигәндә опять же күп әйбер. Чөнки мәсәлән шул машинагыз, ана машинагызга кофеваркагыз, ана сөйләшеп, что они там решат? Восстание устроят, тоже нам продумать. Опять же, хакерлар сезнең умный домыгызны алды да, и сидят там, жарят, пожар устроили, или баскалар кирсенче. То есть опять же безопасность, мында тоже бик югары уровня бар тиеш. Транспорт дидек, шул мәсәлән автопилотлар, Uber дигән компания эшләгән бардыр, алар хәзер бик каты итеп шул автопилотларны ясыйлар, хәтта Калифорниядә, Техаста аларның машиналары йөри, то есть такси, автопилот. Һәм пока бушлай, менә 3-нче көн яктын бушлай. Ну ты шакырасың, кырып торасың и барасың бер якка. Вот. Может. Ну, наверное. Вот. Опять же, ВКонтакте да бик юшышырма бер реклама, может, всегда ширидер. Надо Uber, там набирает водитель, ну, безнең кадам. Но турабара ул не булачак. Опять же, шунда автопилотлар күчәчәкләр. И плюс еще не дип тәкъдим ясар. Мәсәлән, безнең Казанда парковкалар белән бераз машина сатып алдыгыз, утырдыгыз, килдегез, чыктыгыз и машинагыз китте, деньги зарабатывать. А сез эшлисез. Тоже вариант. То есть за парковку платить не надо, плюс еще возможно что-то китте. Ну, как вариант. Тоже кызыкны. Икенче, там берне, опять же, автобуслар, опять же, автопилоттар куйсам, тоже замечательно, да?
Опять же, ну хәзер уже бар. Казанда мәсәлән кайсы автобусның кайда икәнен анда белеп була торган. Анда язасың, кайда кирип басасың и все. И беләсең уже. Ана Яндекс транспортта, по-моему, что-то такое. Әйме? Шул метрода, то есть оптимизация. Вот. Сельское хозяйство, но опять же, да, куда играем оптимизировать торговлю, комбайнер, автопилот, куда пускай рисунок. Только на кошелек шпан, ну это уже другая проблема. Уже она маска шрасована. Соңга кадәр дә йөри булыр шул. Кайберләр бар була, ну мин ул нине яп, Америкада бар да, безнең якта бар микән? Бар иде бу. Менә әйтәм, менә быел КамАЗны автопилот ясарга ташлалар, чуть-чуть хәзердән соң куркытар КамАЗ кылына. Но как бы мин аны укыган уже 3 елда. КамАЗ ясый дип анда әйтер. Но аның өчен опять же безгә яхшы юллар кирәк, анда начар юлларда китәл якай үзе. Вот. То есть опять же надо эшләрләр эш менән муеннан, да? Промышленность то же самое, торговля, да, торговля опять же кайбер әйберләрне оптимизировать торговля, акыллы ниләр белән. Медицина, шул анда акыллы сәгатьләр, акыллы нидер гаджетлар белән сәламәтлекне реально времени карап нитә. Һәм кирәк булса анда хәбәр итә. Мәсәлән, аны югалтдым дип хәбәр итә, как вариант. Ну, вот им просто им не жинать примерно, анда лена сарблагам. Вот. В принципе, основной проблемы сөйләдек. Без КФУда, в МКД МИД факультетын, институтында безнең кружок ачылды күптән түгел генә. Вот как раз интернет вещей, умный домнар белән шуларга торган бер кружок. Төрле платалар бар, килмәде инде. Шул платаларны анда ватып, җыеп, карыйбыз. Мәсәлән, анда кызык уже разработкалар бар. Караштыргаладык, ниттек. Үзебез җыеп карадык. Мәсәлән, Telegram дигән мессенджерны беләсездер? Анда бот дигән тоже бердән бар. Аңа язасың, сен нидер бер җавап китерә. Мәсәлән, шуның белән анда платаны управлять иттек, в общем. Итә торган итеп ясадык, но пока прототип кына и яшьли, шуңа күрә күрсәтергә бер юк әлегә. Вот. Шуңа күрә игътибарыгыз өчен рәхмәт. Әгәр сораулар, ниләр белән ни булса, язасыз. Или валада, или әгәр кызык